Татар тарихына онытылмас әсәрләре белән кирип калган күренекле композиторлар турында без горурланып сөйлибез. Чөнки алар безнекеләр, татарныкылар. Россия Федерациясының һәм Татарстан Республикасының композиторлар берлеге әгъзасы, Муса Җәлил һәм Дамир Сираҗиев премиялары лауреаты, Татарстанның ат казанган сәнгать эшлеклесе Эльмир Җәүдәт улы Низамов бүген Татарның иң талантлы, иң күп иҗат итүче яшь композиторларның берседер мөгаен. Ул операда яза, симфоник әсәрләр дә иҗат итә, кино һәм спектакльләрендә музыка белән бизи. Аңа сыкланмый мөмкин түгел. Әни һәр кешенең тормышында инде иң якын, иң газиз кеше дип әйтеп була һәм әлбәттә минем тормышымда әни ул минем өчен менә минем тормышымның да, минем иҗатымның да нигезе. Ул бер яктан иң беренче тыңлаучы минем әсәрләремнең беренче фанаты, шул вакытта беренче тәнкыйтьләүче. Мин гомумән музыкаль гаиләдә тумадым, безнең нәселдә музыкантлар юк. Ләкин мин балачактан ук беләм, әни музыканы бик ярата иде. Һәм бүген дә ярата. Минем әтием дә, әнием дә бер авылдан, Шөпрәле районы, Шатыршан авылы. Һәм әни миңа гел сөйләп тора иде, мин ди авылда ди, алар зур гаиләдә, 7 бала, мин ди бер үзем ди карап утыра идем ди төрле операларны, балетларны, ул вакытта бит ул чырларда, ул әсәрләрне еш күрсәткәннәр телевизорда. Авылда беркем дә аны карамый ди, беркем дә аңламый, сүндереп куй дип әйтәләр иде миңа ди. Мин ул вакыттан ук инде бик кызыксына идем. Ди менә шуның белән һәм әнисенә минем әбиемә инде әйткән, мин мәктәпне тәмамлагач, мин музыка көллиятенә керәм дип шәһәргә китеп, ләкин кызганычка каршы менә шулай тормышта килеп чыкмады ул музыкага, тормышы борылмады, ләкин менә бу музыкага зур мәхәббәт, аның йөрәгендә, аның эчендә гел булган ул, һәм менә үзе дә сизмичә ул менә мәхәббәт ничектер миңа күчкән. Без бит инде күктән алынмыйбыз, без барыбыз да әти, әни балалары, шуңа күрә бөтен менә сәләт тә, музыкага мәхәббәт тә минемчә беренчедән әни ягыннан килә миңа. Ул анда музыканы булмаса да, музыка белгече булмаса да, ул еш кына мин алардан сорыйм, менә бу җырчы турында син нәрсә уйлыйсың, яисә менә бу әсәр турында син нәрсә уйлыйсың, мин менә шуны яздым, нинди фикерләрең бар дип. Ул бик кыска җөмлә белән, бер-ике сүз белән менә төп мәгънәсен әйтеп бирә миңа. Ул менә шунда менә шулайрак, менә син каян беләсең син? Ул аны ничектер үзенчә сизә. Һәм аның шундый интуициясе бик көчле дип әйтә алам мин. Музыкаль юлына минем баруым, ул әни ягыннан килгәндер дип уйлыйм мин. Әнимнең исеме Гөлүсә Солтан кызы һәм әтимнең исеме Җәүдәт Идиятулла улы. Без бит инде Ульян шәһәрендә озак еллар яшәдек. Мин гомумән Ульяновскида тудым һәм 19 яшемә хәтле Руш шәһәрендә туып үссәм дә, татарлар күп булса да, ничектер барыбер рус мәктәбе бит инде һәм әтимнең исеме миңа ул бик шундый авыр исем дип мин аны хис итә идем, әйтәм, Җәүдәт, бик сирәк исем ул. Һәм Казанга килгәч, мин ул исемне ярата башладым. Чөнки Җәүдәт Фәйзи дигән композитор да бар һәм башка атаклы шәхесләр дә бар һәм мин бүгенге көндә мин бик горурланам, минем әтимнең исеме Җәүдәт һәм миңа студентлар Эльмир Җәүдәт дип җитегәч, мин ничектер менә миндер горурлык сизәм шунарда. Әним җырларга бик ярата. Ул мәктәптә дә хорда солистка булган. Менә шул әйберне мин беләм, ул менә бу пионер җырларын инде әлбәттә ул заманларда бик каты җырлаганнар. Һәм бүген дә ул ничектер көйли, җырларына да килеп бирергә ярата ул. Ул миңа әйткәне бар, мин Эльмир консерватория бетерсәм ди, мин ди синнән дә яхшырак музыка язырсың ди миңа. Мәйтәм, утыр, өйрәтәм, мәйтәм, менә нотлар баралар. Әлбәттә шулай шаярып кына инде, шаярып кына. Гаиләдә мин бер үзем бала, бер генә малай һәм шуңа күрә бөтен игътибар, бөтен мәхәббәт,
Bütün жауаплылык шул вакытта барысы да миңа. Һәм шуңа күрә мин Казанга киткәч инде, килгәч Казанга, бында укырга башлагач, әти-әни алар аңладылар, мин барыбер тормышымны Казан белән бәйләячәкмен. Шуңа күрә әти-әнием алар тулысынча үз тормышларын үзгәртеп, барысын да сатып Казанга килделәр һәм без монда Казанда яши башладык һәм ул миңа бик зур нигез булды инде. Мин студент вакытта миңа әти-әни бик каты булыштылар. Миңа тулысынча инде менә условиялар дип әйтәбез бит инде мөмкинлекләр бирергә тырыштылар. Мин 21 яшемә бер көн дә эшләмәдем. Мин тулысынча гына музыкага укыдым һәм музыка яздым. Һәм менә ул ярдәм булмаса, кем белгән нәрсә булыр иде. Шуңа күрә мин гел аларга рәхмәтлемен. Һәм мин гомумән уйлыйм, күбесенчә менә зур шәхесләрнең тормышында менә әни булсынмы, әти булсынмы, яисә башка туганнар булсынмы, менә шул нигез булмаса, бик авыр алга барырга. Шуңа күрә мин ул яктан бик бәхетле кеше дип саныйм үземне. Иң беренче җырым минем әнимә багышланган җыр иде ул. Чөнки әнимә мин бик бүләк ясарга тырыштым һәм аның туган көненә махсус, әнимнең туган көне 1 май, бик матур шундый вакыт һәм махсус әнимә багышлап мин әнимә дигән җырны яздым һәм ул җырның тарихы да бар. Ул тексты миңа язган иде Бикә Рахимова. Ул махсус мәрхүм инде. Мин аның янына кунакка килгән идем. Мин беренче курсның студенты, яшь кенә егет. Ул мине утыртты да шәйләр салды. Сөйлә ди, нинди әниең ди, нинди үзең ди, нинди сезнең тарихыгыз ди. Һәм менә ул барысын да шуны җырга салды. Аннарысын ул тексты миңа җибәрде. Һәм мин ул җырны яздым. Ул җырны беренче тапкыр Филүс Каһиров яздырды. Ул язма кайдар бар, мин махсус әнимә менә шул җырны Филүс тавышында бүләк иттем һәм мин хәтерлим, ул да елый, әти дә елый, мин аларга карап елыйм. Без барыбыз да җыр тыңлыйбыз һәм елыйбыз. Һәм ул көнне без бик каты моңландык һәм ул җыр менә репертуарымның бер шундый үзенчәлекле җыры дип саныйм мин аны. Менә юкка гына әйтмиләр бит ана теле дип. Татар телендә туган теле беренчедән ана теле. Һәм минем менә татар теленә шундый якын булуым һәм татар теле гомумән минем ничектер күңелемдә минем беренче телем инде. Әлбәттә, мин әти-әнигә рәхмәтлемен, чөнки без гаиләдә гел татарча сөйләшә идек. Һәм әти-әнием Эльмир татар телен яхшы белсен дип мине мәдрәсәгә биргәннәр иде. Үлән шәһәрендә мин 4 ел укыдым мәдрәсәдә, шуңа күрә ниндидер шундый беренче белемем, минем әлифба, мин татарча укый идем, татарча яза ала идем. Һәм ниндидер зур белем алып булмаса да, Үлән шәһәрендә менә бу нигез миңа анда салынды. Һәм менә шул нигез инде Казанга килгәч, мин аны байтырга тырыштым. Төрле шәхесләр белән аралаша, шагыйрьләр белән җырлар яза, опералар яза. Чөнки күп укырга еш кына кирәк миңа һәм менә төрле аралашуда инде минем ничектер телем ныгайды. Һәм әлбәттә инде менә нигез ул әти-әнидән без менә бүген дә гел татарча гына сөйләшәбез. Һәм әнимнең менә шакката ул кайчан иштә менә татарлар баласы белән русча сөйләшкән вакытта. Әлбәттә, рус телендә ул бик мөһим, ул бик кирәк, аны укырга кирәк. Ләкин
Ailede tatar tili ol birinci orunda hem bizde ol şulaydı. Biz eti eni bilen bik yakın. Min eti almayayım, minimdir zor sirlerim de var deyip eti eniden. Şan göre beni etler bitmine dus bularak biz üzara ulale tege min üse bargan sayın eti eni bilen min alarını köbürek aşam. Çünkü bala vakatta bitmine sen anı eti enigine deyip kabul edesin. Sen indi üzün ılık şıbılgaş senin alarını anlay başlaysın. Min bugünkü günde şapkatam nişi alar 45 yaşta dolsunşa durmuşların özgertip, kurukmuşa bir şehirden başka şehirge minim için göçtüler. Eti eni bilen biz bir katı elimtede minim nidir şiklerim bulsa, nidir sıravlarım bulsa, min eti enige şaltıratam, eni ne sen iş ulıysın, ne bu bulay mı, ne şulay mı? Hem mina eni eti ilmirdi, ne kompozitor di, ol di muzikаны hürmet iterge teyişdi. Bütün nerse mine senin oyuna kildiyken, bütün nerse başına kildiyken, sen onu şu vakıtta oku notaga salmadı. Sen onu oylarga teyişdi. Ol bit muzikаны başka kişi tınlayacakdı. Sen onu hürmet iterge teyişdi mine muzika aşa, hem muzikаны hürmet iterge teyişdi. Muzikаны hürmet eti turunda, min muzikantlardan da işitken yukandı söz. Ol mine şol fikir neydi? Şuna göre min üzüme o vakitte metemine şalap da muzikаны hürmet ettirge gerek. Mine kadar köpme büyük şahıslar muzikada bulgan, büyük başkaravçılar, büyük kompozitorlar. Hem onlar yanında bulur için, onlar yanından çıktır yakınayar için o muzikаны hürmet ettirge gerek. Ol mine yaşkına mine misal ettirip mine sen tınla da yakin muzikasın, ese Vivaldi muzikasın, ne nişi ol muzikаны yaratkan, nişi ol muzikаны nişke sizgendi mine әнейті. Міне сен де тұржды. Ол музыка оқытушы түгел. Ол міне шондай әйбірлерді біле, нишләптір. Шоң көре мен бик рәхмәтлімін әнеме міне шондай нишкәлік үшін, шондай иғтибар үшін, һәм музыканы яраткан үшін, һәм әлбәттә мине яраткан үшін.